Габдулла Тукайны халкыбыз һәр вакыт күңел түрендә саклый. Аның әсәрләрен балалар да яратып укыйлар, ятлыйлар. Чөнки Габдулла Тукайның шигырьләре матурлыкка, яхшылыкка өнди. Шәфкатьле, гадел булырга өнди. Тематик яктан караганда да шагыйрьнең балалар өчен язган әсәрләре гаять төрле һәм үзенчәлекле. Татар милләтен, телен, гореф-гадәтләрен саклауга, яратуга багышланган һәм аерым игътибарга лаек. Әйдәле апай, киләсең, ат аягын беләсең. Алма, доктор әйтер, тез утыр, яхшы утыр. Ник озаклыйсың булайсың? Мин әле бик кечкенә, мин туганга тик икәүгә булыр, я эчкенә. Юк, кирәкми, мин иремим, минем уйныйсым килә. Шул болыннарда ятасам, шунда уйныйсым килә. Ах, юлләр макмай, тырышып яшьләй, дуайга җайсыз ул, картайлык каткай. Булмар, әҗмәй уңайсыз ул. Әйдәгез әле Тукай тормышын искә төшереп үтик. Габдулла Тукай 1886 елның 26 апрелендә Арча районы Бушлавыч авылында мулла гаиләсендә дөньяга килә. Аның тууын ата-анасы бары изге ниятләр белән һәм ак бәхетләр теләп көтеп алса да, язмыш баштан ук аңа карата кырыслык күрсәтә. Безнең гаилә Габдулла Тукай сүзләре. Әткәй, янкәй, мин апай, әби, бабай һәм бер песи. Безнең өйдә без җидәү, безнең песи җиденчесе. Бергә ашый, чәй эчә. Безнең белән йоклый ул. Хезмәте дә бар. Ине төшкән явыздан саклый ул. Чәй көне эссе һавада мин суда кыйнам йөзәм, шешрәтәм, уйныйм, башы белән суны сызам. Шул рәвешчә бер сәгать ярым кадәрле уйнагач, инде шаят бер сәгатьсез сөйләмәм дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем өс-башым, куркам үзем әллә нидән, юк ягымда юлдашым. Бер вакыт китәм дигәндә төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Төнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарақ. Шул тарақ белән утырган тозлыгын чәчен тарап. Тында алмыйча торам, куркып кына тешне кысып, шунда яр буендагы куе агачларга посып. Чәчләрен тарап үргәч, сикерде төште суга. Тәмам юк булды күздән шунда ул. Әкрен генә кердем дә басмага, җын оныткан ахры, калган тарагы басмада. Як-ягымда һич кеше дә юклыгын белдем дә мин, чаптым авылга, таракны тиз генә элдем дә мин, күрмимен алны ва артны. Үй чабам, ашыгам, телим, пешәм, һәм кып-кыз
hele bu kadar kubaşık çiçek sütlamasın, çiçekten kırmızı, çilekler sütlamasın, karanlıklarda, bulanda, ormanda, uyuman, uşağımın, yaptı kırın bulanda, ülkeli şemsiye, kıyaşla yaktısı, ağaçlanır bular, şeşekler kuşisi, tıkılın bir kıska, barıdır, dengene, bulacak şeren cebine, hem çiğmesini var. Senin başında şişlerini tutup paraya verdiler. Kim bizden şişlerini şöyle bir yasa vereyim. Safiye? Yamadan neyden bir tane ezrek. Yakınırak gel, Asfal, yakınırak gel. Bulmayın tutup para. Kim şimdi bulmayı kiyip geldi? Sen itibarlı oldun mu bugün kızlara? Mektepke baradırman kız. Değil mi? Timur. Beyramimiz ahırına yakınlaştı. Hazır birgeleşip halkımızın giyimine evrilgen Doğan Dil jırın başkarabız.